Сили Гатауллин Гадел, Шаухет Галиев Пәрәмәш. Бүген минем туган көн, бәйрәм булган көн. Sıradan yurttan нәрсә пешер микән? Пәрәмәш, диде әти. Бәлеш, диде Дани. Ә мин киттем камырга, ашханәдән авырга. Әнкәй кисәтте мине, кайтканда ашык диде. Чыкмасын ташып диде. Карадым камыргач, сатучы үлчәп салгач. Саутын тулы тулмас, ташымас, берни булмас. Гәҗитләр карый, мороженое ялый. Киттем кайтып уңайга, утырдым трамвайга. Шуңа килеп җиткәндә, инде җитәм дигәндә, аркамнан артта барып, камыр чыга кабарып. Тиз генә этем, савыт эченә кертем. Ә камыр гүя терәм, килә дә чыга кире. Үзе шундый үзлек, үзе шундый үз сүзлек. Төрткәләп тутырсаң да, өстенә утырсаң да, мөмкин түгел тыярга, капкач каплап куярга. Яңа билет, җәл, калмады бүтән әмәл. Салдым камырны ызып, ул һаман чыга сызып. Авырайды чалбарда, кесәләр тулы барда, анда да бит кабара. Трамвай килеп җитүгә, тотындым мин чабырга. Бар җирдән камыр ташып, торам башымны кашып, ишек төбендә басып. Әтә алмыйча берни, бит чабып куйды әни. Пәрәмәш, диде әти. Бәлеш, диде Дани.